Әссәләмі ғалейкім, дуслар! Сізіні көруімә мен бейк тәр шатмын. Кәйфләрігіз әйбәттір, шылай бет! Мені күдә мінә урамдағы рәхәт саф хауада еріп күруге өк яқшыры. Әйдәгіз, хүнәрлер тапшыруының бүгінгі шығарылышын да башлап жиб бәрек. Әлі сіз телевизор қоршына келіп ұтырырға әлгірмәдігіз мі? Олайса, ошығығыз. Үшке қадар саным, оннан башлайбыз. Бір, ике, үш, киттік! Дуслар, үстігіздәгі киімлерге күз салығыз әлі. Нәрсә кидігіз бүгін? Күлмәк мі, футболка мі, итдәк мі, шалбар мі, кофта мі, нелер бар үстігіздә? Мен бүгін менә шушы матур костюмны кидім. Ол бик жинақ қына, пүхтәгіне, мен аны бик яратып киям. Искә түшірейік әлі, киімлеріні кімнәр тіге? Оларны кімнәр ясый, кімнәр жетіштірә? Эйе, тігушілер, бұл тапшыруыбыз да тігуші хүнәрінә бағышланыр. Уңайлы һәм матур киімнән йөрергә барыбыз да яратабыз. Ә киімнең уңайлы булуы өчен дә, матурлыгы өчен дә бер кеше җавап бирә бит. Ул кеше тігуші. Тігуші тукымадан, күннән, башка күп төрле материаллардан кием, йорт кирәк яракларны һәм башка төрле әйберләр тегү белән шөгыльләнүче кеше ул. Бүгенге көндә тігуші хөнәре бик заманча һәм яңа булып күренсә дә, чынлыкта ул бик борынгы хөнәр. Тігушіләрне элек бик хөрмәт иткәннәр. Чөнки борынгырак шырларда кием кибеттән сатып алынмаган, кешеләр киемне үзләре теккән, я булмаса тегеүшедән тектерткән. Бер тегеүше шулай итеп якын тирәдәге барлык кешеләрне, кешесен дә, олысын да киендерә торган булган. Менә ичмасам чын дизайнер киемнәре булгандыр ул чакта. Дусларым, бүгін бізді қунақта ғади гіне түгіші түгіл, хатта ол модельер да, дизайнер да, мені шушындай матур ішленмәлерінің авторы да, Гүлфия опағыз Билалова. Ассаламу ғалейкум, барахматуллахи ва баракатуху. Кәйфләрегіз нешік? Ғалейкум, ассаламу, барахматуллахи ва баракатуху, Айгүл. Кәйфләрім, Аллаға шүкір. Бик яхшы. Дуслар, біз мені шындай матур ішленмелеріні мені шында тізіп қойды. Хатта мен мені өзіме мені шындай хасетені де кейіп қойдым. Мен әлі аны салырға ашық мен, Гүлфия. Мен де тұрсын әлі матур болып. Біз енді қазір мені шы ішленмелер тұрында сұңырақ сөйләшірбіз. Хам енді сізге бірінші сұрауым. Сіз енді модельер, дизайнер ішіне неше кетіп кіріп кеттігіз? Нәші матур ішленмәлеріні ішлерге, киімнәр тігілген? Бәлекей шақтан мен қол ішлерін яратайдым. Куклаларға әйбірлер тігейдім, сыңылыма әйбірлер тігейдім, шайтып қол ішлерімден шығылан әйдім. Екі ұл вақытта тігуші болам деп, қиялымда йоғы. Қиялығызда йоғы деп? Йоғы. Мен анда жүрші болам, табип болам, ұқытушы болам әне кібік. Ойлар ерейді. Анары 8-7 сыныфларда киімдер тұрында көбірек ойлай башлады. Қыз бала киім тұрында ойлай. Әй, әлбәтті, матур боласыңыз келешілай бүтінді. Киімдер тұрында ойлай башлады. Осатып алғанда кебіттен өзіме келешкен әйбір міне табырға бек зұр задачы, бек зұр проблема. Шоңа көрі, әнешік өзіме тіксем, әнешік болыр екен деп, ұлана башады. Шында бірінші келе башады шоу мәктепті оғағанда. Бек яқшы. Әйінді онлары сіз мен ашай тіге башладығыз шылай бет? Әйе, башта курсыға ердім, кружокқа. Онлары бір, неге поступат етіп, закройщикқа бітірдім. Хәм бұл юнәліш бойынша мен алдан өз білімлерімні арттырыға болдым. Әйе, бек яқшы. Институтқа кіріп, дизайнерға 6 ел оқыдым. Әйінді мен ашындай милли ішленмәлеріні сіз нешек ішлерге кіріп кеттіңіз? Милли темаға мен кіріп кеттім 2012 елына институтта оқығанда, үшінші курста.
менің преподавателім әйтә, әйдә, син конференцияда қатнаш өзіңнің татар милләте турында сөйле. Нәрсә киәләр, нинди ғырф-ғадәтләре бар, шулай итеп, әкренәп-әкренәп кіріп кетіп, бірінші ел қатнаштым конференцияда, екінші ел қатнаштым конференцияда, ол темаға сіңе башладым, яратып, менә шулай итеп. Шулай кіріп кеттіңіз инде бұл эшкә, сізне дәрт, дәрт биреп тұра, күш биреп тұра, шулай да илһамландыра. Бик яхшы. Менә инде кызлар бит инде алар матур булырга яраталар. Сізге инде бик тә уңайдыр бу, шулай бит үзегезгә дә киемнәр тигәсездер. Әйе. Үземә киемнәр күбесенчә үземә. Кибетләрдән алмыйсыз да инде, шулай бит. Бик сирәк алам үземә киемнәр кибеттән. Ошаганы менә очраса, ә булай бөтен сыйфатлары миңа ярасын. Төсі де, фасоны да, состав бойынша да шуңа күрә күбісінше өзім тігем өзіме. Барысында сойлап қына. Әйе. Күн ашылай бет, бик яқшы. Қамда енді туғанларығызға да, яқынларығызға да әр вақыт болшы. Үлгірсем. Үлгірсегіз, әйе, вақытта бар бет. Әйе. Гүлфия, мен енді мен мен ашындай матур хасетәні өзіме киіп қойдым. Біраз сөйләп кетігіз әлі, мен ашында нәрселер қолланыла, нәрселер мұнда қолландығыз, сіз нәрселер бар. Сөйләп кетсәгіз еді. Бұл хасеті, ол біздің татар хатын-кызлар килгәннәр. Бик барлы кыз хатын-кызлар килгәннәр, аны һәр татар кызы кия алмый иде. Аха. Үзенә чөнки ул кыйммәтле әйбер иде ул вакытта. Мхм. Анда элек заманда ул эшләнгән алтын, көмеш, шулай итеп тагып йөргәннәр. Авыр гына булган ул һәм кыйммәтле. Ләкин матур. Матур, әйе. Шундук күренеп тора, ялт-ялт, әйе. Хәзер мин аны менә современный формага китереп, бүгенге көнгә менә шулай итеп урамга чыгырлык булсын, мероприятиеларга йөрерлек булсын дип, менә шундый формага китердем. Шундый матур. Әйе. Монда һәрбер висер шигу, шигуше, монда кемдер әйтә, бу клейтелгән, мин әйтәм, юк, бу шигуше, һәрбер висер тигелгән, айрым. Монда ташлар, бу агат, сердали, менә булар бирюза. Һәм инде ташлары да натуральный. Төрле төстә, дуслар, күрәсезме? Карагыз әле, нинди матур. Аха, монда инде безнең калфаклар да бар, шулай бит? Әйе. Монда инде нәрсәләр кулландыгыз? Шулай ук шундый ук бисерлар, шулай бит? Чәчәкләр дә бар, менә күрәм. Төрле калфаклар эшлим мин төрле формада. Төрле формада, әйе. Менә элек бу калфаклар зур булган, аннары алар әкренәп-әкренәп кешкенә шулай бәләкәй. Бәләкәй итеп наколкага әйләнә башлаганы. Ә элек менә шулай шапка итеп. Хәзер бит инде яулыклар өстеннән дә шулай эшлиләр. Әйбәт, менә сездә күрәм, бик матур. Субханалла. Бик матур. Төрле төстә, һәм дә инде буларга сез карап күлмәкләрдә тегә аласыз, шулай бит. Аннары менә андый формада гаражанкалар кигәннәр. Шәһәр татар хатын-кызлары. Менә шулай итеп әйтәм. Мен килешәм, дуслар. Менә шундый матурлар да. Булар менә күбесенчә никахка дип ясалган инде. Шундый нежный төстә. Я бу яулыкка туры килә инде. Бик матур, бик матур. Ә инде булары? Булары уже менә бу чулпа. Менә бу крючокка бау белән алар шәшнең толымнарына, матур итеп. Шундый матур. Шытырлыйда. Әйе. Бигәндә бу биюшеләргә дә бик матурдыр, шулай бит? Әйе, шулай. Бик яхшы. Менә бусы татар хатын-кызлары кигәннәр, яка шылбыры. Аһа. Бу бәләкәй формасы. Матур итеп, шулай итеп, нашай итеп кигәннәр. Ха, сез инде хатын-кызларга гына шигәсезме, тигәсезме, ләкин ир егетләргә дә эшләй аласызмы, ничек? Хәзер бармы шундый? Менә азакы вакытларда иратларга да түбәтәйләр матур итеп, менә шундый авторский түбәтәйләр сорый башладылар. Шуңа күрә бу темага кирип киттем. Иратларга да хәзер түбәтәйләр ясыйм, менә никахка парны итеп. Хатын-кызда да, иратта да, бір түсте, бір стилде шайтып. Чөнки минем бик күп күргәнем бар, менә хатын-кызларга бик күп менә шундый матур калфаклар бар, ә инде безнең ир егетләребезне онытып та куялар. Шуңа бик яхшы идея бу сезнең. Менә бу. Менә бу. Шулай бит? Әйе.
Менә карагыз әле нинди матур. Иратныкы әзрәк чигелгән. Әйе. Ират бит ул. Хатын-кызны. Хатын-кызны ялтырап тора. Хатын-кыз ялтырап тора ди шаны. Менә шул бу пар. Әйе, бу пар. Шундый матур. Дуслар, карагыз әле. Бик матур бу. Менә шулай хатын-кызлар да, ир-егетләр дә матур булырга бик ярата инде. Әйе. Моңардан безнең кәйфләребез дә күтәрелә шулай бит. Бик яхшы. Дусларым, бүген инде бездә кунакта бик яхшы дизайнер, оста тегүче, менә шундый милли эшләнмәләрнең, колфакларның, түбәтәйләрнең авторы Гөлфия апагыз Билалова булды. Бик зур рәхмәт сезгә безнең тапшыруыбызга килгәнегез өчен. Ә без инде алга таба дәвам итәбез. Мөселман киеменә караган кайсы кагыйдәләрне беләсез? Әйе, дөрес. Яулык, тәннең каплануы, ир атларга ефәк белән алтынның тыелганлыгы. Әйе, дуслар, кием сайлаганда шуңа да бик игътибарлы булырга кирәк. Ә киемне тегүчегә тиктерткән очракта, кием тегеләчәк материалларның халал булуы мөһим. Тегүче турында сөйләшүебез яхшы булды әле. Салкын көннәр килде бит. Жылы кием сайлаганда да бүген ишеткән киңәшләргә колак салырбыз. Ә хәзер саубуллашыйк. Әссәләмә ғәләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.